Siz qaydan bilasiz u? Men Ufadan, siz? Мен да Уфадан. В общем, оказалось, что у нас общие знакомые, естественно, в очередной раз убедились, что мир тесен. Хазыр инде тагын татарча күчәбез, тырышырбыз күчәргә. Исемегез? Минем исемем Рахматулла. Рахматулла. Машалла, нинди матур исем. Минем исемем Алсу һәм 1, 2, 3 сораулар бирәм сезгә. Сез штабта беренче калатмы? Һәр килүендә кешеләр яңадан киләләр. Минем бу килүем беренче дә түгел, өченче дә түгел. Ну, һәр килүем миндә беренче монда була. Ярар. Бүгенге кич ничек үтеп бара сезнең өчен? Бик шәп, бик матур, күп кешеләр монда сөйләшәбез, ашыйбыз, эчәбез, тартабыз. Ну, килегез монда сездә. Магазинда алай, аба. Ашыйбыз гына. Сөйләшмибез. Шаяртау. Сөйләшәбез. Аралашабыз, сөйләшәбез. Тәмнәп ашыйбыз. Шулай. Эчмибез, тартмыйбыз. Монда юк. Бөтенләй эчмибез, тартмыйбыз. Юк. Без бит татарлар. Без татарлар, без ЗОЖ гына. Без качалкага йөрибез. Менә качалкага йөрисезме чынапта? Йөрим, бар. Сколько жмете от груди? 80 бар. 80 бар. Встаете с каким весом? Мин шул приседаниялар ясамыйм, мин тяганы ясыйм гына, становыйны. Менә бердән 150 ясадым. Бар азрак. Яз еткәч, хәл күбрәкме? Менә шундый күп хәл килә. Белмим кая хәрәкәтне, шул көчләрне кая бетерергә. Белмим. Күп хәл. Менә ниһаять әйме яз килеп җитте чынапта Мәскәүгә. Инде бөтен март айыбыз шундый аяз булды, шундый күп нәрсә булды әле. Кояшлы бигрәк тә. Сез бер кая йөрдегезме ул? Барган идек без дуслар белән Мәскәүдә кунап булдык. Йөрдек шул урамнарда. Шул һава бик әйбәт, бик шат, кояш чыкты. Җил булмады, яңгыр булмады. Шәп. Сез дә йөрегез. Менә нинди киңәш бирәсез? Кая барырга була? Мәскәүдә яз айларында рәхәтләнергә. Мәскәү татар штабы. Һәм дә инде менә урамда, например, мин әйтәм, менә нескучный сад. Мин анда бик күптән дә мин анда булам. Анда что где когда дигән бер уен бар, мин анда тәмам алам. Ну, әзрәктән. Чынапмыни? Бар әзрәк. Уйныйсызмы? Ну, бар анда бер-ике кеше, кемне мин беләм. Вот, уйныйм мин шул яшьләр дигән лигасында, вот анда тәмам алам. Тәрҗемә итсәң, ничек була әле? Нәрсә? Кайда, кайчан? Нимә, кайда, кайчан? Амир. Меня зовут Денис. Денис. Вы татары? Ну да. У меня бабушка татарка. Но я на 25% только, получается. К Денису получается спрос только на 25%, а к вам на 100%. Почему татарский не знаем? Я в Узбекистане родился. Ярар, вы первый раз в штабе? Второй. Как вам атмосфера? Интересно. По-семейному, по-домашнему. А вы откуда вообще? Узбекистан, а потом? Уфа. Да, классно, кстати, классно. Я вообще из Москвы, но у меня родители из Уфы. Амир, а что мы делаем в Москве? На кого учимся? Не учусь, работаю, живу. Балдеж, вы взрослый, получается, уже? А на кого учились? Проектирование системы водоснабжения и водоотведения. И работаете водяным? Нет. А песню знаете? Вот эту «Я водяной». Исемегез Алмаз, әйме? Дөрес. Минем исемем Алсу. Беләсезме, менә миңа сандугачлар сайрадылар колагыма. Нәрсә әйттеләр алар? Сез чемпион России по татарскому языку диделәр. Чынапмы ул шулай? Чемпион дип әйтеп булмый, но татар телендә минем билгеле нәтиҗәләр бар. Мәсәлән, мин татар теленнән ЕГЭ бирдем. 11-нче сыйныфта һәм инде 5-нче сыйныфтан мин татар теленнән олимпиадаларда катнашкан идем. Татарстанда, Казанда.
Шунын белән мин төрле республика күләмендәге булган чараларда катнаштым һәм халыкара татар теленең олимпиадасында призер булдым. Карагыз әле, нинди афарин, нинди уңган малаебыз. Мин сезнең кырда әзгенә оялып, шөрләп тә торам. Мин ул тиклем әдәби телендә сөйләшә белмим. Ярар, тырышырбыз. Сез ничек өйрәндегез татар телен? Әтияне өйрәтте гаиләдә. Юк, мин Уфа менә бит, күрмисез менә. Capital of rap, you know, столица R&B. Бигрәк безнең иң яхшы шагыйрьләребезнең бере, безнең Мустай Кәрим. Бере. Яз җитте, әйме? Яз җитте. Әйе. Ниһаять җитте. Яз шуңа күрә сездән сорыйбыз без менә шундый матур аяз көннәр тора Мәскәүдә. Нинди җирләргә барып була Мәскәүдә? Без менә кичә булган идек. Нескучный садта. Мин аның турында әле генә әйткән идем. Нескучный сад, әйдәгез инде тәрҗемә итегез татар теленә. Турдан-туры тәрҗемә итеп булмый, но нескучный садны мин күңелле бакча итеп тәрҗемә итер идем. Шулай. Һәм гомумән Мәскәү читенә чыгарга була, мәсәлән, Замкат. Кая? Кая. Кая? Без дүшәмбе көнне без Санин дигән авылында булдык. Ничек? Санин. Санина. Менә минем дустым Рома, ул понедельник көнне Коломнада булды. Нам сказали, что вы были в Коломне. Как вам впечатления свои? Расскажите, пожалуйста. Замечательный город, огромный Кремль, сравнимый с московским. Вот. Это просто матур, так скажем, Кремль. Да, вообще подмосковные города прекрасный выбор, я так считаю. Минем исмем Роман, Мин Великий Новгород Тан, Мин Сине Яратам, Алага Шукир, Матур Шашет. Выдали базу. А сезнең исемегез? Минем исемем Альмира. Альмира, сіз каян буласыз? Миндә барысы да әйбәт. Мин Казаннан, хәзер Мәскәүдә яшим һәм укыйм. Аңлашылды. Кимгә укыйсыз? Юк, бик яхшы сорау. Мин чит илләр факультетында укыйм, Мәскәү дәүләт университетында. Менә регионоведение юнәлешендә. Аңлашылды. Афарин. Ярар, сез нинди киңәш бирәсез? Менә безгә кая барырга була ул яз җиткәч Мәскәүдә? Питерга. Казанга. Ну, Һәм Уфага. Какое-то весеннее пожелание. Яратыгыз. Лав. Хыялланыгыз һәм Лав. Салат Цезарь пицца шаурма миңа кирәкми, дөньяда яраткан бер ризык ул манты. Это манты. Это манты. Ярар. Хорошего настроения всем, здоровья, побольше хороших людей в компании, друзей. Парни, девочки, плюс-минус наших возрастов, чтобы почаще сюда приходили, поскольку домашняя уютная атмосфера. Вот. Пожелаю, счастья, здоровья самое главное, а все остальное будет. Ciao,